إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен барлыкны, бөтен мәхлукларны юктан бар итеп, адәм балаларын иге-чиге булмаган ризыклар белән, нигъмәтләр белән тәэмин итеп, ризыкландырып, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, әйтелгән, әйтелеп тора торган хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да тыңлаган, сөйләгән вәгазьләребез белән вәгазьләнергә, шушы вәгазьләрне тормышыбызда, көндәлек тормышыбызда кулланырга, шушының сәбәпле, шушы вәгазьләрне тормышка ашыру сәбәпле туры юлга күнелүләрне Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Чөнки җәмәгать намазда без Фатиха сүрәсендә Иһдина сиратал мустаким дип сорыйбыз. Үткән җомгада Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн дигән аятның, олы аятның мәгънәсен тыңлаган булсак, бүген нәрсә сорыйбыз икән без Иһдина сиратал мустаким дип? Һәм чыннан да укыйбыз гына түгел микән, сорыйбыз дамы икән? Шуны аңласак иде. Кайвакытта бөтенләй бүтән нәрсә уйлап, каядыр бакчада йөреп, кырда йөреп, үзеңнең эшләреңне эшли-эшли уең белән шушы сүзләрне укырга туры килә кайвакытта. Иһдина сиратал мустаким дигән сүзләрне укыган вакытта. Үзебез җәмәгать без шушы аят белән Аллаһ Тәгаләдән ялынып, ялварып сорыйбыз, Эй Раббым, мине туры юлдан йөрет, туры юлга, туры юлдан тайпылдыра күрмә дип сорыйбыз. Ләкин бу сорауга керми, әгәр дә без аны телебез белән генә укысак, калебебез озатмаса, калебебез озата барырга тиеш, җәмәгать, шушы аятны укыган вакытта. 17 тапкыр фарыз намазында укыйбыз. Фатиха сүрәсен һәм шушы аятны 17 тапкыр бөтен фарызларда. Һәм кимендә 12 тапкыр укыйбыз сөннәт намазларында. Витр намазын да өч рәкәгать укыган очракта Фатиха сүрәсен анда да укыйбыз бит инде. Барлыгы тәүлегенә 15 тапкыр сөннәт намазларында да укыйбыз. Көненә, димәк, сөннәт намазларын, витрларын калдырмаган кеше 32 тапкыр Аллаһ Тәгаләдән сорый, Иһдина сиратал мустаким дип. Безне туры юлга күндер. Нәрсә ул туры юл? Аллаһ Тәгалә аңлата. Коръәндәге икенче аятләргә игътибар биреп, нәрсә сораганыбызны һәм белеп аңлый башлыйбыз. Һәм шуннан соң кемнәр алар туры юлда икәнлеген аңлата Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Мәсәлән, Тәүбә сүрәсенә карыйк. Аллаһ Тәгалә туры юлда булучыларны шушы аятның ахырында әйтә. Ничек дип башлый? Иннәмә я'муру мәсаҗидаллаһи ман амана биллаһи вал яумил ахири. Кемнәр ди мәчетләрне төзекләндерә? Кемнәр ди мәчетләргә ди җан бирә ди? Кемнәр мәчетләрне ямьләндерә ди. Ягъни монда бизәү турында сүз бармый. Таш белән, цемент белән, башка. Әлбәттә, аның турында да хәдисе бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бер кош оясы хәтле генә булса да мәчет салса бер кеше ди, кош оясы хәтле бүдәнә җиргә сала үзенең үзенең оясын ясый җиргә чокыр ясап. Шушының кадәр генә булса да, әгәр дә ди, мәчет салса, Аллаһ Тәгалә анарга җәннәттә үзенә аерым бер йорт булдырыр ди. Шушының кадәр генә, кечкенә генә, димәк, өлеш кертсә дә ди. Ләкин монда җәмәгать икенче әйбер турында сүз бара. Мәчетләргә йөрүчеләр турында. Ягъмуру мәсаҗидаллаһ. Бер мәчеткә димәгән, мәсаҗидаллаһ. Кая буласың, шушы мәчеткә барасың. Кайда сиңа мәчет якын, нинди мәчет? Шушы мәчеткә йөри. Аллаһның йортына. Мәсаҗидаллаһи. Кемнәр йөри ди, кемнәр ямьләндереп йөри шушы мәчетләрне ди. Анда матур люстралар, як матур стеналар, яхшы коверлар ямь бирә дими Аллаһ Тәгалә. Ягъмуру мәсаҗидаллаһи ман амана биллаһи вал яумил ахир. Аллаһка һәм ахирәт көненә ышанган кешеләр генә йөриләр ди. Ямь бирәләр ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ субханаһу ва тааля ни өчен кайда минем күршеләрем дип дәшә? Кыямәт көнендә кемнәр синең соң күршеләрең, эй Раббыбыз дип сорыйлар фәрештәләр. Кемнәр соң алар синең күршеләрең? Күршеләр җәмәгать менә яныбызда янәшәдә яши торган күршеләр, алар бер кая да китми, шунда гел күршеләр. Аллаһ Тәгаләнең күршесе булып торучылар. Кемнәр соң синең күршең дип, күршеләр дип сорагач, Аллаһ Тәгалә әйтә, Әйнә гуммарул мәсәҗид. Кайда мәчетләргә йөрүчеләр ди. Аллаһ Тәгаләнең күршеләре. Мән әмәнә билләһи вәл яумил ахир. Мәчеттән чыгып киткән кешеләр ди, Аллаһ Тәгалә һәм үзләре чыгып китәләр, мәсҗидтә кала онытылып бер әйбер, бер әйберләре калып. Мәчеттә кала. Ягъни мәчет турында уйлап яши. Мәчет дигәч, җәмәгать ул манаралы Манарасы тора. Манара башында ай булган урын гына мәчет дигән сүз түгел. Мәсҗид сәҗдә кыла торган, җыелышып сәҗдә кыла торган урын. Менә ул мәсҗид. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында бернинди манара булмаган. Бигрәк тә ае да булмаган. Азанны әйткәннәр биек урынга менеп бетте. Микрофон да юк, громкоговоритель дә юк, бернәрсә дә юк. Азанны биек урынга менеп әйткәннәр. Манара юк. Мәсҗид нинди мәсҗид? Идәне җир. Яңгыр яуса түбәсеннән пальма ботаклары белән капланган, аркылы-торкылы, шуннан яңгыр яуса ишеп, шушыннан су үтә дә җир балчыкка әйләнә. Сәҗдәгә китәләр суга һәм балчыкка. Дөньядагы җәмәгать иң нурлы мәсҗид. Иң нурлы мәсҗид. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәдинәгә килгәннән соң кая үземә иң бер беренче өй салыйм әле дип әйтеп, өй салмаган, мәчет салган иң беренче җәмәгать. Менә мөселманның менә. иманының билгесе. Мөселманның хыялы мәсҗид. Чөнки ул Аллаһ йорты, без аны аңлап бетермибез. Ул Бәйтуллаһ. Кем шушында йөри, шушы мәсҗидкә, ул Аллаһ Тәгаләнең күршесе, ул Аллаһ Тәгаләнең яраткан кешесе. Аятны дәвам итәбез. Иннәмә ягъмуру мәсаҗидаллаһи ман амана биллаһи вал яумил ахир ва акама ссалата намазларны торгызган кеше. Торгызган кеше, укыган кеше дими. Җиренә җиткереп укыган кешеләр, ашык-пошык сулышына каба-каба, ягъни сулышы беткәннән соң икенче сулышны алган вакытында да туктап тормыйча дәвам итеп укып бетерү түгел, ягъни ашыкмыйча гына укырга кирәк. Сулышка каба-каба кайбер кеше укый. Тизрәк укып бетерергә. Җәмәгать, бу да дөрес түгел. Ва акама салат. Пәйгамбәребез әйтә, ва атамма рукуаха ва суҗудаха ди. Бәгәр бер кеше әгәр сәҗдәләрен һәм рукукларын тәмам кылып бетерсә ди, җиренә җиткерсә, ятты торды түгел. Ва акама салата. Ва ата заката. Зәкәт садакаларын бирсә. Ва ата зәкә. Бай булса. Ва лам яхша иллаллаһ. Әгәр дә ди, Аллаһның әмерләрен үтәргә туры килә икән, шушы әмерләрне үтәгән вакытта берәүдән дә курыкмаса ди, кеше нәрсә әйтер дип уйламаса. Аллаһыдан гына курыкса ди, вәләм яхшә илляллаһ. Аллаһыдан гына курыкса ди. Бу җәмәгать иманның бер шарты, Аллаһтан курку. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, "Вахшауни вә ла тахафухум ва хафуни ин кунтум муъминин." Алардан курыкмагыз ди, миннән куркыгыз ди. Ягъни минем кушканнарымны үтәгәндә намаз укыганымны күрсәләр, нәрсә әйтерләр? Ураза булганымны күрсәләр, нәрсә әйтерләр? Ул мәҗлескә бармасам, нәрсә әйтерләр? Аракы куелган мәҗлескә бармасам, нәрсә әйтерләр? Хиҗап кисәм, яулыктан йөресәм урамда, шулай барсам туйларга, шушылай барсам фәлән җиргә, нәрсә әйтерләр? Ник болай йөрисең дип әйтмәсләр микән? Ник яшьлегеңнең кадерен белмисең? Ник син шушындый матур, шушындый матурлыгыңны ник күрсәтеп калмыйсың яшь вакытта, картайгач өлгермәс идеңмени дип әйткәннәреннән курыкмаслар, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Сакларлар ди үзләрен ди. Ва лам яхша иллаллаһ. Һәм менә шушы гамәлләрне кылган вакытта җәмәгать бу кеше үзенең намаз укыган вакытында иһдинә сиратал мустаким дип сораганын онытмасын. Һәм бу, димәк, шушыны сораган өстенә, әгәр дә шушыларны үтәмәсә, бу кеше туры юлда була алмый. Вәләм яхша иллаллаһ дигәч, Аллаһ Тәгалә ахырдан дәвам итеп, ахырдан тәмамлый. Фәаса улаика ан якуну минәл муһтадин. Муһтадин. Һидаятле. Менә алар ди, бик якын торучылар ди, туры юлда булган кешеләр арасында булуга ди. Туры юлда булган кешеләр арасында булуга менә болар бик якын торучылар ди. Кемнәр яңадан санап китәбез җәмәгать? Иннәмә ягъмуру мәсаҗидаллаһи. Мәчетләрне торгызучылар, йөрүчеләр. Вә акама салата. Намаз укучылар, торгызучылар. Вә атә зәкәтә, зәкәт садакасын бирүчеләр. Вә ләм яхша иллаллаһ. Аллаһыдан башка берәүдән дә курыкмаучылар. Һәм менә болар ди, фәгасә улаика ан якуну минәл муһтадин. Менә болар ди туры юлда булучылар. Һәм менә боларны Аллаһ Тәгалә туры юлга салган. Менә бу кешеләр сораган саен Аллаһ Тәгалә аларны туры юлга сала бара әкрен генә. Югыйсә кайбер кеше намаз укыдым да, намаз укыгач, ул инде бетте дип уйлый. Ә ни өчен без җәмәгать алай булса намаз саен сорыйбыз аны? Туктаусыз сорыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, җәмәгать, әгәр дә менә шушыны хәзер тыңладылар икән, кая телефон ашамы монда тыңладылармы, кемнәндер ишетте икән, кара әле, мин бит намаз укыйм, үзем аракы куйган мәҗлескә барып утырам. Ярамый икән бит. Үзем намаз укыйм, үзем бит мин Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынмыйм. Килеп чыга. Кыска җиңнәр белән изүләремне ачып чыгып китәм икән. Башымда яулыгым юк бит. Кыз кардәшләрем шулай уйласа, җәмәгать. Менә бу кешеләрне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндергән була. Дәлил. Вәләү әннәһум фәалу ма югазуна бихи ләкәнә хайран ләһум. Әгәр дә алар ди, мин әйткәннәрне тыңлап ди, вәгазьләнсәләр иде ди, вәгазьләнсәләр иде. Ләкәнә хайран ләһум. Бу алар өчен нинди хәерле булыр иде ди. Алай гына да түгел, вә әшәддә тәсбитә. Аларны мин нык итеп урнаштырыр идем ди диндә ди. Кереп чыгып йөри торган, эләгеп кенә тора торган шундый слабый гына тормаслар, ягъни кем нәрсә әйтсә шуның ягына авыша торган түгел, нык торырлар иде. Вә әшәддә тәсбитә. Вә изән ләәтәйнәһум мин ләдүнә әҗран азыйма. Кемнәргә ди шушы әҗер, олы булган әҗер саваплар ди? Менә шушы кешеләргә ди, вәгазьләнгән кешеләргә ди. Әҗран газыймә, әҗран гына түгел, газыймә, олы булган әҗер савапларны мин аларга ди бирер идем ди. Һәм нәрсә дип әйтә җәмәгать ахырдан? Вә ләһәдәйнәһум сиратан мустакыймә. Һәм без ди аларны туры юлга күндерер идек ди. Әгәр дә тыңлаганнан соң миңа иярсәләр, минем әмерләремә буйсынсалар ди. Менә җәмәгать бу Иһдина сиратал мустаким дип әйтеп сорый торган, ихластан сорый торган кешенең тормышы. Болай сораган кеше Аллаһ Тәгаләнең әмерен ишеткәч, туктале, булып бетәр микән соң бу болай дип әйтеп түгел. Тукта. Булды. Тәмам. Ишеттем, буйсындым дип әйтә икән. Менә шушы кеше сиратул мустакимдә, шушы кеше Аллаһ Тәгаләнең юлында, туры юлында. Ва ман я'тасим биллаһи факад һудия иля сиратин мустаким. Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче аятта, Ва ман я'тасим биллаһ, тотынса Аллаһка ди, Аның Коръәненә ди, Аның әмеренә буйсынса ди, Аның пәйгамбәре саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә иярсә ди, Я'тасим билләһ, Аллаһ Тәгаләнең өзелми торган, таза булган бавына ябышса, Коръәнгә ябышса, факад һудия иля сиратын мустаким. Менә ул кеше дип туры юлга күндерелер ди. Шуның өчен җәмәгать Укуда гына түгел, укыдың, ятлап алдың, бәлки бик матур укыйсыңдыр, бәлки дөрес тә укыйсыңдыр. Бәлки син укыганда елап та җибәрергә мөмкиннәр, бигрәк матур укыды дип. Иһдина сиратал мустаким. Ләкин син сорыйсың Аллаһдан, мине туры юлдан йөрет, авыштыра күрмә инде, Раббым, дип ялынып-ялынып сорыйбыз көн саен фарыз намазларында 17 тапкыр. Кимендә сөннәт намазларында 12 тапкыр сорыйбыз барлыгы. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы укыган аятларыбызның мәгънәсен аңлап, Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең әмерләренә буйсынып, тыйганнарыннан тыелып, тугры юлда булуны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Һәм шуны башкаларга да ирештерсәк иде, үзебезнең туганнарыбызга, гаиләбезгә, күршеләребезгә, әлбәттә, әллә кая йөгереп барырга түгел, моны ирештерергә үзеңнең гаиләңнән башларга кирәк. Чөнки без җавап бирәчәкбез гаиләләребез өчен. Барыбыз да көтүче, барыбыз да үзенең көтүе хакында соралачак. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.